Хәерле көн, бүген бездә кунакта психолог, гаилә психологы, сез сексолог, мөслимә сексолог. Бу өлкәне мин ачыктан-ачык алып бармыйм. Менә мондый, буны шарлатаннар дип әйтсәк тә була бит инде, үзләрен психолог дип уйлап. Шуңа күрә мин бүтән психологларга ышанмыйм. Бер кызны мин суицидтан саклап калганым бар. Кайдан табыргасың чын мәгънәсендәге психологларны, үз эшенең осталарын? Чынлыкта психолог ул шундый үзенчәлекле әйбер. Димәк, сезнең дә балачакта, ялгышмасам, травмалар булган. Чыннан да бик авыр заманнар кичердем. Хәзерге вакытта кризис үтәм мин. Үз гаиләсендә проблемалары булган психолог башка гаиләләргә киңәшләр бирә аламы? Сорау нәрсәгә? Нәрсәгә аны белергә? Мөнәсәбәтләрдә хыянәтне ничек кичерергә? Хыянәт буларак кабул итәме? Үкенәме? Төзәлергә телиме? Психологны нәрсә чыгарыннан чыгара ала? Психолог кешегә үзен аңларга ярдәм итә. Хәерле көн, бүген бездә кунакта психолог, гаилә психологы, дини белемле сексолог Хава ханым Шәйдуллина. Хава ханым, хәерле көн. Хәерле көннәр. Беренче сорау итеп менә шуны бирәсем килә. Исемегез шундый матур, үзенчәлекле Хава. Кем бирде бу исемне? Ул исемне миңа әнием бирде. Гомумән безнең гаиләдә шундый абаларымның да, энеләремнең дә шундый матур исемнәре. Ислами, дини, татар исемнәре. Апам Фатыма, энем Гаисә, сеңелем Хадиша. Субханалла, бик матур чыннан да. Хава ханым, сез күп бала анасы, 5 бала тәрбиялисез, субханалла. Үзегез дә, күренеп тора, гаиләгез дә, ялгышмасам, дини. Һәм шуңа да карамастан, сез сексолог, мөслимә сексолог. Тәнкыйть итүчеләр дә күптер, әйме? Беренчедән психология белән шөгыльләнә башлагач, күп тәнкыйть булды. Сексолог булгач тәнкыйть булмады. Чөнки бу өлкәне мин ачыктан-ачык алып бармыйм. Айрым консультацияларга гына киләләр. Мен ул сорау белән күпчелек үзем өчен ул гыйлемне алдым. Консультацияларда кешеләрнең проблемаларын шешер өчен. Блогта мин бик әз бу теманы ачыклыйм, шуңа күрә тәнкыйть тә әз. Гомумән алганда хит дигән әйбер минем блогка хас булган әйбер инде ул. Гомуми ул килә минем блогка, гомуми минем хезмәтемә килә. Айрым сексологиягә бәйләнгәннәре юк әле. Менә хәтта ирегезгә сезнең хурлык сиңа нәрсә майтара синең хатының дип язып куйганнар. Әйе. Бу шул психология турындамы? Психологиядә түгел. Гомумән мусульман блогерлары ул үзләренчә нонсенс дип атап була дини өммәткә, дини җәмгыятькә. Чөнки алар уйлар мусульманнар, мусульман хатын-кызы ул идәгенә утырырга тиеш, балалар тәрбияләргә тиеш, үзенең йөзен дә блогта күрсәтергә ярамый. Һәм әгәр дә ул хатын-кыз үзен күрсәтә башлый икән, димәк гомумән ир гаиләнең башына низдер хурлык китерә дип әйтәләр инде. Ирегез моңа ничек карый? Каршы түгел ул. Иң баштан үземнең хезмәтемне башлаганда ул мине поддерживал, һәр вакыт әйтте, алга бар, эшлә дип инде, шуңа күрә. Ярдәм итеп торды инде, әйме? Рухи яктан да. Ярдәм итте. Менә сексолог буларак сезгә консультацияләр алырга киләләр дидегез бит. Бүгенге яшь парларны булсын, өлкән парларны булсын, әлеге өлкәдә нәрсәләр борчый, нинди проблемалар белән иң еш мөрәҗәгать итәләр сезгә? Иң еш мөрәҗәгать итәләр хатын-кызлар. Мин хатын-кызларны айрым гаиләләрне консультировать итмим. Миңа киләләр хатын-кызлар, хатын-кызларның үзен кабул итмәү проблемасы, үзен яратмау проблемасы, ул сәбәптән ул сфераны ничек әйтергә инде, матур итеп кенә этичны. Ул сферада үзен таный алмаулыктан ир белән хатын арасында проблемалар барлыкка киләләр. Хатын-кызда бу өлкәдә үзенә бер низдер мәнфәгатен каплый алмый. Ир кешегә дә карата да үзенең мәнфәгатләрен капларга ярдәм итә алмый. Шуңа күрә төп проблема үзләрен кабул итмәү һәм үзләрен таный белмәү проблемасы белән киләләр инде. Психология турында Россиядә психология психиатриядан айырмалы буларак ул
медицина өлкәсе түгел, алар табиблар түгел бит инде психологлар, әйме. Шуннан чыга психологлар сертификациялар бездә узмый, табиблар кебек. Һәм инде моннан да тагын бер кызыгай бер килеп чыга, аяныч та ул. Бернинди психолог белеме булмаган, анда берничә айлык курслар гына үткән гап-гади кешеләр үзләрен психолог дип уйлап, башкаларны дәваларга тотыналар. Әлбәттә, дәвалау инде монда куштырнаклар эчендә. Менә мондый, моны шарлатаннар дип әйтсәк тә була бит инде, үзләрен психолог дип уйлап, тәкъдим итеп, менә мондый шарлатаннарга ничек юлыкмаска? Шуннан да психологларны күпеше уйлар, психологлар өчен тормыш тәҗрибәсе булса җитә дип уйлыйлар. Яки бер-ике курс бетерәсең дә, шуның белән кешеләрне дәваларга, кешеләргә ниндидер советлар бирергә мөмкин дип уйлыйлар инде кешеләр. Чынлыкта психологка укыр өчен, чыннан да профессиональ психолог булыр өчен анда бар требованиялар. Беренчесе ул иң кимендә 360 сәгать теоретик белемне алырга кирәк. Икенчедән кирәк иң кимендә 60 сәгать личный терапия үтәргә. Ягъни кеше үзе дәваланмаса, үзе кеше терапиягә йөрмәсә, ул үзенең бөтен проблемаларын клетка переноситергә может. То есть кешегә үзенең проблемаларын күрә башлый, кешедә үзенең проблемаларын үзен дәвалар урынына кешене дәвалый башлый. Өченче критерий ул супервизия, ягъни син консультацияны алып барганыңны башка психолог, тәҗрибәле психолог карарга тиеш һәм сиңа ниндидер обратная связь бирә. Монда булай дип үзгәртергә кирәк, монда синең мондай хата булды дип шуны супервизиялау үтәргә кирәк. Һәм ахыргысы инде ул интервизорский группа, ягъни синең үзеңнең коллегаларың белән бергә күрешеп, бергәләшеп үсеш юлыңны дәвам итәргә тиеш инде. Шул критерийлар булса, кеше профессиональ психолог була. Һәм иң кимендә 3-4 ел укырга кирәк психологка. Әнә сезнең үзегезнең психолог белеме бармы? Әйе, мен берничә институт бетердем. Хәзер дә дәвам итәм үземнең белем алуымны. Беркайчан да туктаганым юк. Менә инде 7нче ел һәр ай сайын төрле курслар үтәм. Берничә институтны бетердем инде. Һәм минемчә әле күп укырга кирәк. Иң якын вакытта клиник психологка укырга ниятлим инде. Алла бирсә. Хава ханым, мин сезнең белән интервьюга бик нык әзерләндем, сезнең турында өйрәндем, ул сайтларыгызны карап, эшчәнлегегезне карап, һәм менә шуңа игътибар иттем, сезнең махсус сайт бар бит инде үзәкнең. Курсларыгыз бар, вебинарлар бар, төрле-төрле. Әйтик, бәяләр төрле, сүздә юк, курсларга карап. Гаилә учагы, семейный очаг дигән курс 18 мең тора. Менә әйтик, килде ди сезгә кеше 18 меңне тотып, шушы курска 18 меңне сезгә тапшыра һәм алмашка нәрсә ала үзенә? Кеше курска эләгүгә, анарга ачыла видеоматериаллар, лекциялар, техникалар, эшләр бирелә, шулай каларларны язалар. Һәм алар чатта, безнең бар Telegram чат, анда үзләренең инсайтларын язалар, шул эш буенча обратная связь язалар. Һәм безнең психологлар һәрбер клиентны, һәрбер укучыны кулыннан тотып, ахырына хәтле җиткергә дигән максат үз алдына куя. Һәм шуңа күрә әгәр ниндидер сораулар тора икән, ул һәр көнне ул сорауларны яза ала, һәр көнне анарга җавап бирәләр. Шулай ук отчетлары буенча, домашний заданиялар буенча обратная связь бирәләр. Әгәр дә күрәләр икән, ниндидер кеше аңлап бетермәгән яки ниндидер сораулары барлыкка килә, ниндидер проблемалары ачыла, психологлар безне ярдәм итәргә тырышалар. Шулай ук безнең кураторский вебинарлар үтәләр инде. Һәм мин дә үзем групповой терапия алып барам. Ягъни төп максат кешегә белем генә бирү түгел, аның чыннан да килгән проблемасын шушу һәм кешене ахыргы результатка хәтле алып барырга кирәк инде. Инфо-цыганнар, бүгенге заманда чыннан да инфо-цыганнар, шарлатаннар төрле махсус шәхси үсеш тренерлары дип атап йөртәләр, коучлар заманы бик нык артып китте. Блиновскийны гына алыйк, әйме. Алар инде юк бардан акча ясап ятучылар. Менә шәхсән сезгә аларның тискәре тәэсире булдымы менә шушы кешеләрнең? Миңа карата шәхсән тискәре тәэсире булмады, ләкин кайбер психологлардан миңа кешеләр килгәннәре бар. Ретравматизация белән, ягъни аларның бар ниндидә травмалары бар. Шул травмалар белән алар психологка киләләр һәм ул экологик яктан
мөнәсәбәт кырмаганы өчен кешегә яңадан шул травмага яңа яра ясый. Шулай итеп ретравматизация барлыкка килә. Һәм кешеләр миңа шул ретравматизация белән, шул проблемалар белән, катлаулы проблемалар инде килгәннәре бар. Хәтта бер очрак булды миңа, bir кызны мин суицидтан саклап калганым бар. Ягъни шулай итеп бер күрештек тә ничектер без аң белән, мен белән сөйләштем, ул сөйләде менә мен шунда психологка баргайдым, шунда кичерешләр барлыкка килде. Без әз генә аның белән сөйләштек тә, ул аннан инде ачылды, әйтте, что вот ул психологтан соң хәтта үзенә кул салу турында фикерләр дә барлыкка килгән инде. Ничек аның башта барган психолог, әлбәттә, ул психолог булмагандадыр инде. Бу шул инфо-цыганнар рәтенә керә торган кеше булгандыр. Гомумән, ул бит беренче чиратта ул да кеше, ничегенди беренче кеше икенче кешене үз-үзенә кул салуга тәргә мөмкин. Нәрсәләр булган соң? Ну, беренчедән, ул кеше, әгәр дә кешедә бик зур чувство вины булса, чувство вины, үз-үзен гаепләү була инде. Үз-үзен гаепләү хисе югары булса кешедә, һәм кеше үз-үзен ярату хисен сизмәсә, ул бөтен нинди булса да проблемалар барлыкка килсә, үз-үзенә зыян китергә турында уйлый. Һәм кеше буны аңлап бетерә алмаска мөмкин. Мәсәлән, үз-үзенә зыян китерү, зарарлы ризыкны күп итеп ашау. Яки үзенә, мәсәлән, тәненә бер нинди зарарлык китерү, кисү тәнен, чәчләрен тарту, мәсәлән, шундый проблемалар барлыкка килә. Һәм кеше ул аны аутоагрессия икәнлеген аңламый. Аутоагрессия, ягъни үзенең ачуын кешеләргә карата үз-үзенә кайтару. Һәм әгәр дә шундый проблема була икән, һәм ул психологка килгән, һәм психолог әйткән, синең баладагы проблемалар нинди күрәсең, ул барысында син гаепле, син начар әни, син үзеңнең балаңны яратмыйсың, син аны үтерәсең килә дип, аны гаепләп чыккан. Һәм анарда балай да үз-үзен гаепләү проблемасы барлык булган. Һәм шуңа өстәвенчә, бөтенләй инде чарасызлыкка калып, үзен үтерү турында уйлый башлый инде кеше. Танылган психолог Михаил Лобковский шундай бер кызык фикере бар. Психологларның 99% имин булмаган, ягъни неблагополучный гаиләләрдән ди. Сез моның белән килешәсезме? Килешеп була. Шулай табиблар турында да, шулай укытучылар турында да әйтеп була. Ник дисәң, әгәр дә кешенең бала вакыты, бала чагасы имин шатлыкта узган икән, анда кешеләр бәхеттә, шатлыкта яшәргә күнегәләр. Һәм алар фақат үзләренең мәнфәгатьләрен каплап, үзенең мәнфәгатьләрен уйлап, бизнес белән шөгыльләнәләр. Ярдәмчел профессияга баралар кешеләр, кемнең үзенең бала чаклыгында проблемалар булган. Алар ул авырлыкларны күргәннәр, хис иткәннәр, һәм алар башка кешеләргә дә ярдәм итү турында уйлый башлыйлар инде. Спасательләр. Һәм инде монда өстәмә сорау, димәк, сезнең дә бала чакта, ялгышмасам, травмалар булган, җитәрлек булган, шулар турында сөйләп китегез әле. Ну, алар күп сөйли башласаң монда. Синең әти-әни ягыннан. Минем әти-әни миңа 7 яшь булган вакытта аерылдылар. Мин бик фәкыйрь гаиләдән чыккан. Шуннан да бик авыр заманлар кичердем. Кай вакыт ашарга да ризык булмый иде. 13 яшьтән мин эшли башладым инде. Әгәр үземә ризыкка, мондый ниләргә, мәнфәгатьләремне ябыр өчен инде. Күп авырлыклар булган инде. Сөйли башласаң, узак инде сөйләрлек. Әниегез һәм туганнарыгыз сезнең психология өлкәсен сайлауга ничек карады? Һәрбер кеше үзенчә. Әни минем кызыксынды психология белән. Беренче заманнарда ул үзе дә өйрәнә иде, укый иде, бөтен минем курсларымны, вебинарларымны хәтта тыңлый иде. Минем блогыма да подписан, ул һәрбер публикацияны карый. Әгәр дә берәр көнне сторисым чыкмаса, яза, "Һава ничек хәлләрең, синең бүген сторисларың чыкмады, берәр нәрсә булдымы?" дип. Шул рәвешле. Туганнарда кайберәүләре шулай ук кызыксыналар, психология белән өйрәнә башлыйлар, хәтта рәхмәт укыйлар. Кайберләре дини күзлектән карап әйтәләр, бу һава бозылган, психологияны укый башлады, үзенең йөзен күрсәтә хәзер блогта, хәтта кай вакыт музыка куя дип, шундый тәнкыйть тә килә инде. Бу сезнең балачак булды бит инде, балачак гаиләсе. Хәзерге гаилә сезнең, субханалла, бәхетле дип атап була бит инде, менә социаль челтәрдән карап барганда. Сез авыр сулап куйдыгыз, алай түгелме? Алай димәс идем, чөнки авырлыклар бар, үзгәрешләр бар. Минем хәзерге вакытта кризис үтәм мин. Менә ярты ел эчендә нидер авырлыклар булган, инде кризислар булган. Нәрсә белән? Ну,
мин үсәм, үзгәрәм. Кайбер әйберләргә карашым да үзгәрә, үземне дә аңлау барлыкка килә. Шуңа күрә була шундай очраклар, кашан кеше үсәләр, и әгәр дә ул үсеш берлектә бармаса, юллар аерыла башлыйлар кешеләрнең. Сезнең ирегез тормыш иптәшегез турында сүз бара инде. Димәк, сез үсешкә барасыз, ул башка юлны сайлады. Сезнең шәхси сорау инде, гафу әйтмә. Димәк, аерылу турында да Сүз тора, хәзер аерылу турында, Үз гаиләсендә проблемалары булган психолог башка гаиләләргә киңәшләр бирә аламы? Гомумән психологлар киңәш бирергә хаклары аларның юк. Чөнки психолог кешегә үзен аңларга ярдәм итә. Һәм һәрбер гаиләдә үзенә бер төрле низдер яраклы булган модель барлыкка килергә мөмкин. Мәсәлән, хәтта бар гаиләләр кая ире анда хатынын кыйный, хатыны шуңа сабыр итә, үзенчә яшиләр ничектер. Һәм алар хәтта развод турында да уйланмыйлар да, аларга все нормально, аларны все устраивает. Һәм психолог килеп, юк, булай ярамый яшәгә, әйдәгез аерылыгыз дип әйтергә хакы юк аның. Әгәр дә хатын кыз килә икән консультациягә, үзен аңлый башлый икән, үзенең границаларын аңлый башлый, һәм шуннан соң, әгәр дә карарга килә икән аерылырга, психолог фақат анарга ярдәм итә, поддерживать, то есть поддерживающий терапия. Анарга ярдәм итә, үзен аңларга, нәрсә тели икән, һәм үзгәрешләрдә анарга ресурс бирергә. Әгәр дә шундый очрак булса, ирегез дини дип әйттек бит инде, ирегез икенче хатын алам дигән тәкъдим ясаса, сез менә сезнең караш нинди булыр иде моңа? Хәзерге вакытта мин каршы түгел, чөнки гомумән безнең шундый кризисный вакыт инде. Нәрсәгәдер мин әзер инде. Әгәр дә безнең арабызда якын мөнәсәбәт булса иде, чыннан да мәхәббәт, якын мөнәсәбәт, минемчә ул туры килмәс. Минем модельгә, минем тормыш моделенә ул туры килми. Диндә бит гомумән хатын кызның рөхсәте кирәк тә түгел. Рөхсәте кирәк түгел, ләкин хатын кызның аерылырга хакы бар. Әгәр дә анара ул модель туры килмәсә, ул анда бәхетле була алмаса, ана ул сәбәптән проблемалар барлыкка килсә, депрессия барлыкка килсә, һәм үзенең мәнфәгатьләрен анда каплый алмаса, ул мөгамәләдә, ул сәбәптән разводны сорый ала ул. Безнең бу студиягә тапшырубызга килгән иде Нурулла хәзрәт Зиннәтуллин, туган авылым мәчет имам хатыйбы, һәм ул шундый кызык фикер әйтте. Азгышмыйча торган гаиләләр юк, мин андый гаиләләрне белмим диде. Иң бәхетле гаилә хәтта сугышып торганда да никахны саклап кала алган гаилә диде. Сез әйттегез, аерылырга хакы бар дип. Монда хатын кызның мәнфәгатьләре өстенрәкме, яисә никахмы? Аллаһ Тәгалә каршындагы тандем, союз. Менә дөрес әйттегез, тандем, союз. Тандем, союзның бар критерийлары. Беренчедән, ул выбор. Ихтияр, кашан без бер-беребезне сайлыйбыз. Кашан ир кеше әйтми, менә анда ишек күрдеңме, бер нәрсә ашамый икән, чыгып китә аласың дип түгел, миңа бу мөгамәлә, ягъни бу гаилә чыннан да бер ценность булып тора. Кашан хатын кыз тора, ул ир кеше белән балаларымны кая куярга белмим, балалар әтисез калмасын, мин кая китермен икән, нинди акчага торырмын дип сәбәпле түгел, чыннан да мин бу кеше белән үземнең тормышымны дәвам итәсем килә. Ягъни беренчедән ул булырга тиеш выбор. Ике яклы булырга тиеш. Бу выборсыз, әгәр дә ике яктан выбор булмаса, ул гаиләне дәвам итүнең мәгънәсе калмый. Бүгенге көндә гаиләдә рәнҗетелеп, кыйналып торган хатын-кызлар активлашты, һәм бу дөрес төрдә домашнее насилие дибез бит инде. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә Россиядә шушы домашнее насилие турында закон юк, бар тик законопроект кына бар. Менә шушы вакытта кемдер хатын кызны гаепли. Ирең сине рәнҗетә икән, димәк син үзең гаепле, димәк син нәрсәдер дөрес эшләмисең, аның ихтияҗларын канәгатьләндереп бәлки бетерә алмыйсыңдыр. Проблеманы үзеңдә эзләдиләр хатын кызларга. Кемдер ир-атларны гаепли. Ир-ат хатын кызга берничә тә кул күтәрергә тиеш түгел диләр. Сез кем яклы? Ничек булыйсыз? Нинди генә насилияне алмасак, физическое, сексуальное насилие, нинди генә алмасак, бөтен гаеп насильникта, кем аны башкара. Чөнки провокациялар булмаса да, булса да, кеше үз-үзен
тотып, башка нинди булса да чара табырга мөмкин. Кул күтәрмәсә, сөйләшеп карарга, сөйләшеп булмаса, өйдән чыгып китәргә. Ягъни төрле юллар эзләп карарга мөмкин. Әгәр дә кеше кул күтәрә икән, ул димәк үзе кеше агрессив. Чынлыкта мондый проблема бар, ул бик киң таралган. Хәтта мин күптән түгел генә бер таныш кыз белән күрешкән идем. Ул шундый вакыйганы сөйләде. Ире аны бик нык кыйнаган. Синяклар куеп тагын нәрсәдер. Һәм ул милицияне чакырткан. Милиция килгән дә, и килгән ир-атлар инде. Әйтәләр, минем дә хатыным шулай, минем гел башымны катыра, мин дә кай вакыттан арга йодрыгымны күрсәтәм, мин сине аңлыйм дип иренне тынычландырып, хатын кызга әйткән, әгәр дә тагын бер мәртәбә безне чакыртсаң, синдә проблемалар булачак, сине төрмәгә утыртачакбыз дип. Менә хәзерге вакыттагы нинди очраклар барлыкка килә. Шуннан да анда законопроектны барлыкка китерү турында эшләргә кирәк. Аның законопроекты бар, ләкин закон әле кабул ителмәгән. Монда аңларга кирәк инде дәүләтне дә, чөнки гадәттә бит инде хатын-кызлар рәнҗетелә. Ир-атларны рәнҗеткән хатын-кызлар бик сирәктер инде булса да. Анда очракларда булганы бар. Монда аңларга кирәк, хатын-кызларында төрлесе бар, чыннан да әйме. Бик көнләшә торган хатын-кызлар бар бит инде. Көнләшкән саен үз-үзенә синяк чыгарып, иренә заявление, гариза яза башласа, нәрсә булыр? Моны да уйларга кирәк. Ләкин миңа калса, әлеге законның ул бит күп илләрдә бар, әлеге закон. Урынлыдыр ул, урынлыдыр. Урынлы, мәсәлән, Европада әгәр дә шундый ук бер вакыйга барлыкка килә икән, мәсәлән, минем танышым яши Испаниядә, аларда бар звонок, то есть милиция устанавливает звонок шундый. И уларга баса да, и әгәр дә беренче басуга килә милициялар, уже беләләр, бу гаиләдә шундый проблемалар барлыкка килгәнен инде. Һәм ир кешене утырталар анда 15 суткага төрмәгә. Әгәр дә ярдәм итмәсә, яңадан шулай барлыкка килсә, берәр серьезныйрак уже штрафлар язалар ир кешегә. Шуңа күрә анда законопроект булганга күрә, гаиләдәге насилиелар, проблемалар, кул күтәрүләр, аларда ешрак очрый. Ә мөнәсәбәтләрдә абьюзның барлыгын ничек белергә? Монда манипуляциядан башланамы? Сорау нәрсәгә? Нәрсәгә аны белергә? Хәзер шуннан да популярлашты ул терминнар абьюз, токсичные отношения, личностные границы, ләкин аны кешеләр дөресенчә кулланмыйлар. Иң беренче чиратта кеше аны аңларга тиеш башкаларга ярлык куяр өчен түгел, ә үз-үзен аңлар өчен. Иң беренче чиратта үземдә мин кешеләр белән токсичный отношения, токсичный мөнәсәбәт барлыкка китермимме? Үзем абьюзер булып тормыйммы? Һәм әгәр дә минем тормышымда андый хәл бар икән, нигә мин монарга мөмкинчелек бирәм? Менә шундый күзлектән карасаң, ул сорауның мәгънәсе бар. Әгәр дә син кешеләрне, бусы абьюзер, бусы токсичный дияр өчен гыйлем аласың икән, бу кешенең түбән эмоциональ интеллекты билгелесе булып тора. Абьюзның аның бит критерийлары да шундый кызык. Ул әйтәм бит әзерләндем дип укып утырасың. Билгеләре, әгәр дә кеше сине һәрвакыт контролировать итә икән, мәсәлән, анда беренче, икенчесе, мин сиңа теге вакытта нәрсә әйткәнне син хәтерләмисеңме дип сораулар, әйме? Бу бит абьюз билгесе дә түгел, бәлки ул борчылып әйтәдер. Мин сиңа менә булай дип әйткән идем, ялгышма дип. Моны бутап була бит инде, һәм аны гаиләләрдә бутыйлар да. Бутыйлар, һәм аның аермасы булып тора кешенең хисләре. Син нәрсә хис итәсең? Әгәр дә кешенең бу кайгыртучанлык булса, син хис итәсең низдер җылылык. Кеше минем өчен кайгырта, минем безопасность турында уйлый. Куркынычсызлык өчен ул борчылу турында ул аңлый. Әгәр дә синең тревога барлыкка килә, шомлану барлыкка килә, әгәр дә синең үзеңне гаепләү барлыкка килә, киресенчә синең ул кешегә нәрсәдер әйтергә куркасың, нәрсәдер үзең турында нәрсәдер сөйләргә куркасың, чөнки ул сиңа ныграк бәйләнә башлаячак дип. Димәк, бу абьюз. Мөнәсәбәтләрдә хыянәтне ничек кичерергә? Һәм кирәкме гомумән кичерергә? Психологик хыянәт бар, физик хыянәт бар. Шундый термин бар. Әгәр дә ике кеше арасында нык бәйләнеш булмаса,
ул арага өченче кеше гел керә ала. Ул өченче кеше булып кайнана да булырга мөмкин, дуслар да барлыкка килергә мөмкин, эшләр дә, башка хатын-кыз да яки башка ир кеше. Ягъни иң төп проблемасы кешеләрнең икесе арасында нык бәйләнеш булмаганга күрә. Һәм ник ул бәйләнеш юк? Моның инде күп сәбәпләре үзләренең бар инде. Һәм беренче очракта кирәк мөнәсәбәт өстендә эшләргә, һәм мөнәсәбәт өстендә эшләргә тиеш ничек беренче бер кешедә һәм икенчесе дә, ягъни хатын-кыз да эшләргә тиеш, ир кеше дә. Күп хатын-кызларның шундый проблемасы бар. Минем ирем миңа хыянат итә, әйтегез әле миңа ничек аның эшләргә мөнәсәбәт өстеннән ул бүтән аны хыянат итмәс өчен дип инде. Һәм минем иң беренче сорау, ирегез ул хыянат буларак кабул итәме, үкенәме, төзәлергә телиме? Әгәр дә бу сорауга җаваплар юк, ул дәвам итә, мин генә бу турыда хакта борчылам, монда эшләүнең мәгънәсе калмый. Әгәр дә ир кеше чыннан да ул хыянатны хыянат итеп кабул итә икән, һәм ул да мөнәсәбәт өстендә эшләргә тели икән, бу гаиләнең яңадан проблемаларын шешеп, яңадан мәхәббәтне кабызып, мондай результатка килеп була инде. Ирекле мөнәсәбәтләр турында. Сез моны хуплыйсызмы? Дин ягыннан сүздә ул хупланмый инде. Әйе. Без бит дини дәүләттә яшәмибез, төрле кешеләр бар бит. Сез моны хуплыйсызмы? Беләсезме, бер идеаль модель гаиләнең идеаль моделе юк. Чөнки кешеләр төрле, аларның строениялары төрле, характерлары төрле. Кемгәдер бер модель туры килә, кемгәдер башка модель туры килми. Һәм шуңа күрә әйтергә булай дөрес түгел. Психологлар алай. Шәхсән сезнең өчен? Шәхсән минем өчен мин нейтраль бу рәвештә. Дини яктан карасаң негатив, психолог буларак мин нейтраль, чөнки кемгәдер ул туры килә димәк. Ләкин идеаль, бернидер идеаль гаилә дигән картинадан карасаң, психолог терминын ничектер аңлата башласаң, нәрсә аның астында тора. Ул отношенияларда димәк, кешеләр арасында истинный, чын эмоциональ якынлык юк дигән сүз. Чөнки әгәр дә чыннан да эмоциональ якынлык барлыкка килә икән, кешеләр бер-берсен сайлыйлар, һәм алар башка кешеләргә ул мөнәсәбәтләрне алыштырырга теләмиләр. Ул якынлык булса, өченче, дүртенче кешеләр уларга керә алмыйлар. Монда бит алар бер-берсе белән эмоциональ яктан бик якын да булырга мөмкин. Әйтик, Ират үзенең физик ихтияҗларын канәгатьләндерер өчен генә башка хатын янына барырга сорарга мөмкин, бару турында. Бер-берсен алар яраталар, бер-берсенә тугры. Әйтик, мәсәлән, ул башка хатын-кыз белән бер төн үткәрә дә, хатыны бу турыда белә, хатыны да башка ирләр белән вакыт үткәрергә мөмкин. Ләкин әйтәм бит, берәр нинди проблема булганда, саулык, сәламәтлек, бер-берсен кайгырту, ярату, булар барысы да булырга мөмкин. Димәк, алар бер-берсе белән ир белән хатын мөнәсәбәтен төзәмиләр, алар ике әти-әни мөнәсәбәтен төзиләр. Бу модель свободных отношений безнең әби бабаларда да андый хәлләр булганнар. Бер-берсен алар ир белән хатын кебек күрмиләр, балаларның әти-әниләре кебек күрәләр. Шуңа күрә алар бергәлектә проблемаларны шешәләр, финансовый проблемаларны да берлектә ничектер алып баралар. Алайса мәгънә, нинди мәгънә бар бу мөнәсәбәттә? Мәгънә шит хатын-кызлар һәм шит иратлар бик күп. Ләкин йөрәккә якын булганы, җанга якын булганы берәү генә. Ират шиттә йөрсә дә, аның башында ой була, мине өйдә яраткан хатыным көтә мәсәлән. Балалар турында. Психологик яктан сау сәламәт баланы тәрбияләү өчен аерым бер кагыйдәләр бармы? Әлбәттә бар. Иң беренче кагыйдә әти-әниләрнең бәхетле булуы. Чөнки әгәр дә әти-әниләре бәхетле булмыйлар икән, ресурслары юк икән, гел проблемаларга чуалган икән, үзләренең тормыштагы проблемаларын шешә алмыйлар икән, алар балага ярдәм булып тора алмыйлар. Балага әти-әни опора булырга тиеш. Психологик опора, ягъни терәк. Бала анда килеп, бөтен проблемаларын сөйләп, әти-әнигә үзенең проблемаларын биреп, анда тынычлыкта барырга тиеш. Әгәр дә әти-әни үзенең проблемаларын шешә алмый икән, үзен бу дөньяда кечкенә бала итеп хис итә икән, ул балага терәк булып тора алмый. Буллинг
турында балага мәктәптә яисә башка җирдә шундый тискәре йогынты булса, бала кимсетелсә, ата-ана бу мәсьәләгә тыгылырга, кысылырга тиешме? Һәм ничек гомумән аны кабул итәргә кирәк? Гомумән нәрсә бала җәмгыятьтә ничек үзен тота һәм нинди кешеләр белән мөнәсәбәтләр төзи, ул гаиләдәге булган проблемаларның күрсәтүе, проекциясы, әйе. Һәм мин берничә атна элек шулай мәктәпкә мине психолог буларак чакырганнар иде. Буллинг проблемасы буенча мин консультация биргән идем. Һәм андагы төп мәсьәлә, беренче проблема буллингка юлыккан баланың гаиләдәге жертва позициясе. Ягъни әти-әниләргә игътибар бирми, әгәр дә проблемалары булса, ул җырласа, аны саклыйлар, ягъни анарга игътибар бирәләр, аны ничектер мөхәббәтен күрсәтә башлар балага. Һәм бала тормышы буенча жертва позициясын ала, гел анарга мөхәббәт, ягъни внимание кирәк булса, ул тиеш низдер проблемада булырга. Ягъни кемдер аны кимсетергә тиеш. Беренче принцип жертваларның. Икенчесеннән ул үз-үзенең ачуын күрсәтә алмаулыгы һәм үз-үзен саклый алмаулыгы. Әгәр дә анарга гаиләдә ачуны күрсәтергә рөхсәт бирмиләр икән, ачуланырга ярамый, границаларын сакларга ярамый икән, телесный границаларны, тән границаларын әгәр дә гаиләдә беркем дә ихтирам итмәсә, җәмгыятьтә нәкъ шулай ук мөнәсәбәтне төзәячәк. Һәм кем ара буллинг ясый, тиран дигәнсәк, аның да үзенең гаиләдәге проблемалары бар. Һәм менә ике проблемалар бала күрешәләр, бер җәмгыятьтә мөнәсәбәт төзи башлыйлар һәм шундый проблема барлыкка килә. Шуңа күрә бу чиракта әти-әниләргә үз өстендә эшләргә кирәк, гаиләдәге проблемаларын чишергә кирәк, баланы психологка йөртергә кирәк. Һәм ничек буллингка юлыккан баланы да шулай ук буллинг ясаучы баланы да шулай ук программа лечениягә кирәк бирергә. Әйтик, буллинг булды ди, балага карата. Ата-аналарга берничектә нәрсә эшләргә ярамый. Менә үзең гаепле дип әйтүчеләр бар бит. Тик торган баганага беркем дә килеп бәрелми диючеләр бар хәтта. Нәрсәләр эшләргә ярамый? Әти-әниләргә. Әти-әниләргә. Мондый очракта беренчедән ярамый буллинг ясаучы балага агрессия күрсәтергә. Иң беренче чиратта шул проблема бар, потому что шундый историяларны күргәнем бар, кайчан кемдер җәберли һәм әти-әниләр барып шул баланы кыйнап кайталар. Ягъни бер агрессияны икенче кешегә агрессияны кайтаралар инде. Андай бер нәрсәләргә ярамый. Икенче проблеманы ул мәктәпкә барып скандал куптару, директорларга кычкырып, укытучыларны гаепләп чыгу. Шулай ук ул бернизә результатив бирмәячәк. Балага бөтен телле караш булачак. Менә синең әтиең, әниең яклады. Элекләдең, синнән эләктеләр безгә инде дип. Балаларын ялгыз гына тәрбияләүче хатын-кызлар бар. Әле кыз баланы тәрбияләгән ана кешегә бераз җиңелрәктер ул, чөнки ул да кыз бала бит, әйме? Бар малайларны ялгыз тәрбияләүче хатын-кызлар, бу очракта инде әни кеше малайга әтисен дә алыштыра, ул әни дә була, әти дә була. Бит малай белән ул кеше белән әнисе арасында сөйләшелеп бетә алмый торган мәсьәләләр дә була. Шул ук инде җитлегү вакытында. Менә бундай очракларда ир буласы егеткә, балага башка ир-ат туганнары белән киңәшләшү яхшырак түгелме икән? Беренчедән әйтергә кирәк, хатын-кыз әтине дә, әнине дә алыштырырга тиеш түгел. Ике ролендә уйнарга ярамый. Хатын-кыз гел хатын-кыз булып калырга тиеш. Ул фақат үзенең әни функциясын үтәргә тиеш. Әгәр дә хатын-кыз әти-әни ролен уйный башласа, икесендә дә тулайым ролны үтәп бетерә алмый. Шуңа күрә монда сорау барлыкка килә, ник бу баланың тормышында әтисе юк? Ни сәбәпле? Әти-әни айрылалар. Ләкин баланың әтисе бер кайда югалмый. Ничек әтисе булдан айрылуга хәтле, шулай айрылудан соң әтисе дәвам итә аның тормышында калырга. Һәм монда беренчедән әниләр проблемалар тудырга тиеш түгел бала белән.
әти арасында мөнәсәбәтне дәвам итүдә. Киресенчә, бер нидер очраклар уйлап барырга, нидер договорга килү, мәсәлән, атна саен дүшәмбе Әтисе үлсә, мәсәлән. Әтисе үлсә, бу башка инде очрак. Шунда ук шулай ук хатын-кыз үзенең тормышын дәвам итәргә уларга тиеш. Хәзер минем инде ирем юк, балаларны үстереп, балаларны җитештермичә кияүгә чыкмыйм дигән хатын-кызлар була. Һәм бу бик проблема, бик зур проблема, потому что әгәр дә хатын-кыз үзен тулайым балаларга бирсә, улар белән здоровый булмаган мөнәсәбәт төзи башлый. Ул бер баланы үзенә партнер булып сайлый да, һәм ул баланы үзенә таяныч булып күрә башлый. Ул балага проблемаларын сөйли башлый, ул балага низдер вазифалар бирә башлый, һәм ул балага киләчәктә зур үскәч сепарация процессын үтәргә бирмәячәк, киресенчә син янында калачаксың, сине беркемгә дә бирмәячәкмен. Әгәр дә ул малай булса иләнсә, анисе бик нык аны көнләшә башлый, һәм аңа ул малайга үзенең тормышын кырырга бирми. Шуңа күрә хатын-кызга үзенең тормышын дәвам итәргә кирәк, нәрсә генә булмаса да. Әгәр дә малай тәрбиясен уйласак, чыннан да малай өчен дә, хатын-кыз өчен дә, кыз өчен дә ир фигурасы ул бик мөһим. Аны әгәр дә әтисе булмаса, ул очракта тренер, бәлки укытучы яки дядя, әнисенең абылары, бабай, мәсәлән, ул ниндидер фигура булырга тиеш. Җинес дигән төшенчә бар, монда ират, хатын-кыз. Бар гендер. Ул инде психологик җинес дип атыйлар. Һәм гендер җинескә караганда ул күбрәк, күп төрлерәк була, ират белән хатын-кыз гына түгел. Бүгенге көндә менә шушы гендерлык проблемасы күзәтелә бит инде. Бу көнбатышта, чит илдә инде, Европада. Бездә, Аллага шөкер, Алла юк, зур проблема түгел, ләкин бездә дә бардыр. Андыйлар. Әнә сезгә шундый проблемалар белән килгән кешеләр бармы? Бар. Безнең Россиядә моның турында сөйләргә оялалар. Моны күрсәтмиләр, аның турында сөйләмиләр. Ләкин хәтта мөселманнар арасында да нетрадиционный ориентация дигән нәрсә бар ул. Сезгә хатын-кызлар күбесенчә килә бит инде. Иратларна. Хатын-кызлар киләләр, ләкин иратлар очраклары да бар. Нәрсә әйтәр аларны? Алар әйтик, шушы гендерлыкны дәвам итсәк, традицион булмаган ориентациядәге кешеләр бер төрле, анысы әле бераз ничек кенә сәер тоелмасын, гадирәк тәдер. Бар бит әле әйтүчеләр, менә мин кичкенәдән үземне хатын-кыз тәнендә әйтеп хис иттем дип, шундый зур-зур иратлар үзләренең җинесләрен үзгәртә башлый. Монысы тагын да авыррак, тагын да катлаулырак. Сезгә ниндиләр килә? Төрлеләр килгәннәре бар. Ориентация белән дә проблемалар бар. Һәм үзен хатын-кыз белән итеп хис итмәүче хатын-кызлар да килгәннәре бар. Төрле очраклар чынлыкта бар алар. Низдер классификацияга яки статистикада ясап булмый, чөнки бик төрле кешеләр килә. Индивидуаль һәрберсе. Индивидуаль. Гадәттә нинди сорау? Мәсәлән, нетрадиционный ориентациядәге кеше сезгә килә дә? Бу тормышка адаптивлашу. Бар кешеләр кемдер аның белән көрәшәләр, үзләрен кабул итмиләр. Кемдер моның белән адаптивлашырга омтыла инде. Психологик яктан карасак, Европада әгәр дә кешеләр аны норма дип саныйлар икән, Россиядагы психологлары күбесенчә аны норма итеп санамыйлар, патологик итеп кабул итәләр. Ягъни кеше низдер сәбәпле норма буенча үсмәгән. Һәм нетрадиционный ориентациялар кешеләр арасында 3% гына алар генетически, ягъни генетик яктан ничектер шундый барлыкка килгән проблема. 97% ул психологик проблемалар. Кичкенә вакытта әтине тарафыннан дөрес тәрбия бирелмәгән, мәсәлән, ягъни аның җинесен кабул итмәгәннәр, мәсәлән, баланы малай итеп кабул иткәннәр, малай итеп көткәннәр, әтисе бик катым нык малай теләгән, һәм кыз туганнан соң аны кыз итеп кабул итмәгәннәр, анарга малай исемен биргәннәр, малай кебек киендергәннәр, хәтта прическаларын малай кебек итеп кискәннәр, һәм киләчәктә дә проблемалар барлыкка килгән инде. Яки проблема насилия.
әгәр дә кечкенә вакыттан балада бар проблема насилия, сексуального насилия, анда ук шулай гендер белән һәм самоидентификация белән проблемалар барлыкка килергә мөмкин инде. Ә сез моны үзегез патология итеп кабул итәсезме? Менә бу традицион булмаган ориентацияны. Әйе, патология, Димәк, психология бу авыру. Психологик авыру, тайпылыш читкә. Тайпылыш, әйе, тайпылыш, Ләкин инде бу күптәннән Халыкара сәламәтлек саклау оешмасы тарафыннан авырулар һәм патологияләр исемлегеннән чыгарылган күренеш. Моны ничек аңлатырга була? Белмим, ничек аңлатыла. Мин сексологка укыдым төрле институтларда һәм бөтен укытучылар, безнең тренерлар, алар бөтенсе дә әйтәләр, бу тайпылыш. Норма Сез түгел. Россиядә укыдыгыз. Мин Россиядә. Бәлки Россиядә укыганга шулай дип әйтәләр. Бәлки, 97% сәбәбе ул травмалардан барлыкка килә, ягъни детский травмадан. Әгәр дә без аның төп мәгънәсенә карасак, төп сәбәбенә карасак, әгәр дә ул барлыкка килгән әйбер һәм травмалар сәбәпле, димәк ул читтән тайпылыш. Только 3% гына ул була ала норма. Һәм бу кирәк айыра белергә кешегә карата мөнәсәбәтне һәм проблемага карата мөнәсәбәтне. Күп кеше аны айыра белми. Әгәр дә кешедә нетрадицион ориентация, то кешегә карата низдер тискәре мөнәсәбәт төзи башлыйлар. Кеше үзе гаепле түгел анарга, кеше үзе аны сайламый һәм кешене гаепләп анарга низдер нәфрәт хисләрен тудыру минемчә дөрес түгел. Проблемаларны шиша белергә мөмкин психологик яктан. Әгәр дә кешенең үзенең бар теләге икән, бар теләге булмаучы кешеләрдә алар киресенчә адаптивлашу өчен низдер чаралар уйлыйлар. Ике төрле мисал китердегез. Кемдер шушы җәмгыятькә яраклашырга тырыша дидек, ә кемдер үзен юк, мин андый түгел, мин гадәти кеше, мин традицион ориентациядә дип үз-үзенә әйтә һәм моны үзенә дәлилли. Менә сезнеңчә кайсысы кулайрак, моның кайсысы яхшырак? Кулайрак, яхшырак дип әйтеп булмый. Бар шундый үзгәрешләр, аларны дәва итеп алып булмый. Мәсәлән, психологик кайбер травмаларны тулысынча дәва итеп булмый. Шешелеп булмый торган проблемалар бар. Дәвалап бетереп булмый. Әйе. Һәм бу очракта кешедә үзен дәвала алмаулыгын хис итә, һәм теләге дә аның юк. Шуңа күрә ул үзенең проблемасы белән ничек бу тормышка мин адаптивлашам. Айрыша, мәсәлән, мусульман булган кешеләр дә бар. Һәм алар гынахка батмасын өчен ничек үземне тоткарлый алам, ничек үземне контроль итә алам икәнлеген дигән сораулар белән киләләр. Һәм бу очракта без аларга шуның белән ярдәм итә алабыз инде, ягъни аларны гынахтан саклап калыр өчен. Бар кешеләр кем ул травмалардан барлыкка килгән, ләкин ул травмаларны шишеп була һәм кеше әйтә, бу проблема минем өчен, мин анда буласым килми һәм мин үз өстемдә эшләргә әзер һәм телим дә. Һәм кешедә ул очракта чынлыкта эчендә низдер ресурс барлыкка килгән, чынлыкта эчендә низдер ресурс бар үзгәреш өчен һәм моның белән нәрсәдер эшләп була. Әйтик, ана кеше үзенең булсын улының гей икәнен белде. Яисә бала моны үзе сөйләде әнисенә. Менә что нельзя делать ни в коем случае, русча дип әйтә. Менә берничектән нәрсә эшләргә ярамый. Ничек моңа реакция күрсәтергә ярамый. Улым бар чыгып кит, син безнең бала түгел. Бу бит дөрес түгел. Бала белән мөнәсәбәтне тулысынча бозарга ярамый. Реакция иң беренче реакция төрле булырга мөмкин. Һәм бала моны кабул итәргә тиеш. Әгәр дә үзе турында шулай сөйли икән, аңларга тиеш, что әнисе монарга әти-әнисе моны кабул итмәскә мөмкин. Аларның ачулары килергә мөмкин, яки шок халәтенә керергә мөмкиннәр. Алар кешеләр һәм алар үз хисләренә өстен ала алмыйча беренче реакцияны шулай бирә алалар. Һәм әгәр дә кеше икән үз турында шулай сөйли икән, төрле реакцияга әзер булырга тиеш һәм кешегә вакыт бирергә кирәк. Әгәр дә әти-әнисенә кайтсак, шулай кирәк монда бүлергә. Баланың проблемасы, баланың низдер карашы, ягъни үз тормышы ниндидер һәм минем бала кебек бу бала белән мөнәсәбәтем. Ул минем балам булып гел калачак. Гел минем якын кешем булып калачак һәм аның карашлары, аның выборы безнең мөнәсәбәткә низдер тәэсир итәргә тиеш түгел дигән күзе алдында татырга тиеш инде. Бу не только ориентацияга кагыла. Мәсәлән, профессия, шулай ук тормыш иптәшен сайлауда, шулай ук яшәү низдер
стилен яки шәһәрен сайлауда әгәр дә әти-әнисе баланы айрым личность итеп кабул итми икән, һәрбер туры килмәгән очракта әти-әнисе мөнәсәбәтне эзәргә омтыла яки баланы кеше белән үзенчә яшәргә кешеләргә тырыша инде. Һәм монда мәхәббәт турында, җылы мөнәсәбәт турында сүз алып барырга мөмкин түгел. Әгәр дә әни баланы айрым шәхес итеп кабул итә икән, нәрсә генә булмаса, нәрсә генә бала кабул итмәсә, беренче очракта ул мөмкин анда ачуланырга, шокка кергә, ләкин мөнәсәбәтне дәвам итәчәк. Иң мөһиме шул. Безнең тапшыруның шундый традициясе бар, инде әңгәмәбез ахырына якынлашып килә. Һәм традиция буенча сезгә кадәр килгән кунак сезгә сорау биреп калдырды. Безгә килгән иде Гөлназ Сәфәрова, һәм инде ул мондыйрак сорау калдырды. Сез әлеге өлкәдә эшләмәсәгез, әйтик, психолог, сексолог булмасагыз, үзегезне кайсы өлкәдә күрәсез? Тагын кем була алыр идегез сез? Җәмгыять эшчесе. Мин гел үземне шулай хис итәм дә. Җәмәгать эшлеклесеме? Әйе. Низдер җәмгыять белән низдер эшләр алып барырга омтылам мин үземдә. Благотворительность сферасындамы яки мәгърифәт сферасындамы. Журналист яки переводчик бәлки булыр идем. Һәм инде киләсе кунакка сездән сорау. Киләсе кунак кем була? Без махсус әйтмибез, менә шундый иратка да, хатын-кызга да ярый торган шундый бер сорау булырга тиеш инде. Ул мөмкин психологик хәтта сорау. Тагын да кызыклырак булыр. Әгәр дә сиңа бүген синең 5 көн генә тормышыңда 5 көн генә калса, ничек ул 5 көнеңне үткәрер идең? Сорау. Һәм блиц опрос, тиз-тиз генә итеп җавап бирәсе. Бер көнгә ират тәненә күчсәгез, беренче эш итеп нәрсә эшләр идегез? Яулыксыз урамда йөрер идем. Түбәтәй белән килек. Түбәтәй белән. Бездәге психологларга нәрсә җитеп бетми? Личная терапия. Кызганычка каршы күбесе үтми. Үз-үзегез белән дус булыр идегезме? Әйе. Миннән яхшы дус чыга. Иратта булырга тиешле 3 сыйфат. Ответственность, җаваплылык, җитезлек һәм үсешкә омтылучанлык. Дус кызыгызга ире хыянат итсә, аңа сөйләр идегезме? Юк. Сорамаса юк. Кешенең тормышына мин беркайчан да кермим. Хәтта дустымның тормышында булса да, ул хәл кешенең тормышына кермим мин. Сораусыз. Психологны нәрсә чыгарыннан чыгара ала? Нәрсә бесит бүтән төрле психолог? Син психолог бит инде дигән сүз. Син психолог үзең белергә тиеш бит инде, сама разберись кебек була инде. Төш психолог син ачуланырга тиеш түгел. Син психолог кешеләргә карата мондый хисләр барлыкка килергә тиеш түгел синдә. Син психолог гел шундый шатлыклы булырга тиеш. Я шундый күп әйберләр бар инде. Психологларга бәйли торган мифлар, мәсәлән, психологларны күп кеше гел шатлыклы, гел позитив, гел ресурсный, бөтен нәрсә бөтен яктан идеаль мөнәсәбәтләр төзүче кеше дип күз алдына китерәләр. Шуңа күрә ул психологларга да шул кешеләр. Әйе, хата эшләргә мөмкинчлек тә бирмиләр. Шул ачуны китерә кай вакыт. Акылдан чаша башлаганыңны ничек белергә? Үз-үзеңне аңламау, реактив состояниеларга керү, ягъни үз-үзеңне аңламауча кычкырып яки ягъни көлә башлыйсың һәм үзеңнең халәтеңне бердә аңламыйсың. Аффектив состояниегә керсәң. Психологка үзегезнең барганыгыз бармы? Мин һәр атна саен йөрим терапиягә. Менә инде 6нчы ел. Атна саен обязательно йөрим. Акчамы, намусмы? Намус. Һәм әңгәмәбез ахырында шушы вакытка хәтлек безне карап утырган тамашачыларыбызга нинди теләкләрегез бар? Теләкләр. Үз-үзегез турында гыйлемне алыгыз. Психология ул кешеләрне аңлар өчен түгел, иң беренче чиратта үзегезне аңлар өчен белем, гыйлем һәм аны алырга
бәхетле булыр өчен, кешеләр белән здоровый мөнәсәбәт төзәр өчен аны өйрәнергә кирәк. Шуны теләп калам. Бик зур рәхмәт сезгә безнең тапшыруга килгән өчен. Сезгә эшегездә дә уңышлар, шәхси тормышыгызда да уңышлар теләп калабыз. Амин, рәхмәт бик зур. Сезгә дә бәрәкәт бирсен эшегездә. Амин.